Hürmetli jurnalistler, bizning bugün Ernest Zakirov, Anarsan Linara, ham şulay uq Мәгълүмати аналитик идарә җитәкчесе Гүнәсвинан Шәйхиева юлга чыктылар. Бөек Британияда, Лондон шәһәрендә безнең Европа татарлары альянсының киңәйтелгән утырышы һәм Алтын Урда, дөнья тарихында Алтын Урда китабының шулай презентациясе дә була. Оксфорд университеты белән бәйле. Шуңа күрә без менә модератор мин үзем булырмын. Без бүген җыелуыбызның сәбәбе ул менә инде 5-нче мәртәбә уздырыла торган бөтен дөнья татар хатын-кызлары җыенына әзерлек эшләрен һәм сезгә кыскача программасын, концепциясын аңлатырга теләдек. Быел ул безнең әйткәнемчә 5-нче мәртәбә уздырыла. Безнең бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты канаты астында татар хатын-кызлары Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы эшләп килә. Бүгенге көндә аны менә җитәкләп килә безнең бүлек мөдире һәм Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе рәисе Идрисова Кадирә Рәис кызы. Ул әле кыскача әле менә бу форумга хәтле дә ничә илдә, ничә регионда безнең ничә оешма икәнлеген әйтер. Чөнки бу хәрәкәт, хатын-кызлар хәрәкәте бүгенге көндә безнең зур бер хәрәкәткә әйләнде. Холаш җәелде. Монда чит илләрдә, төбәкләрдә, Татарстанда әйтеп тә торасы юк. Шуңа күрә менә кайсы гына оешманы карасак та татар конгрессының аның бер юнәлеше буларак татар хатын-кызлары белән эшләү булып тора. Менә аның җитәкчесе Кадир Рәисовна. Быел безнең хатын-кызлар җыены апрельдән 13, 14, 15 3 көн дәвамында узачак. Программа нигезендә менә сезгә пресс-релизда да күрсәткән программага хәтле минем әйтәсе килә. Быел без 400 делегат җыячакбыз. Ул 67 төбәктән һәм 15 чит илдән. Әлбәттә 67 төбәкне инде авыррак булыр әйтергә, ләкин чит илләрне барыбер әйтеп алыйм, чөнки бу ерак һәм якын гына түгел, ерак чит илләрдән дә бар безнең делегатлар. Ул безнең Азербайҗаннан, Белоруссия, Бельгия, Болгария, Казахстан, Кытай, Кыргызстан, Литва, Америкадан да шулай ук делегатыбыз бар. Таджикистан, Түркменстан, Төркия, Үзбәкстан, Финляндия, Чехия, Швеция, Эстония. Менә шушы чит илләрдән безнең күргәнсездер инде. Демәк, әгәр дә менә шушы чит илдән бу делегатлар катнаша икән, демәк инде менә бу хәрәкәт анда да киң җәелеп эшли дигәннең дәлиле булып тора. Һәм 67 төбәктән, шул исәптән Татарстан Республикасының һәрбер районыннан безнең татар конгрессының оешма җитәкчесе, әгәр ул аны хатын-кыз җитәкли икән, һәм Ак Калфак хатын-кызлар оешмасының райондагы җирле оешма җитәкчесе дә катнаша. Без форумның әгәр дә программаны игътибар итсәгез һәм узган еллар белән чагыштырып карасагыз, ул һәрвакыт безнең үзгәрә, аның форматы да үзгәрә, аның концептуаль менә шушы моментлары да үзгәрә. Программа нигезендә без әгәр дә узган елларны дискуссион майданчыкларны Казанда уздырган булсак, хәзер инде менә быел безнең Ак Калфак хатын-кызлары оешмасы шушы шәһәр һәм район башлыклары белән берлектә әзерләгән программа нигезендә гамәли ягын, практик ягын аны Кадир Рәисовна әле әйтеп узыр. Бишек туе мәсьәләсе буенча без районнарга алып барачакбыз. Ул безнең 4 район: Арча, Биектау, Балтач, Яшел-Үзән районнары. Димәк, менә без халыкны теркәгәннән соң конгресста тулы бер көнебезне шушы район җирлекләрендә бүгенге көндә башкаларга үрнәк булырлык Ак Калфак хатын-кызлар оешмасының шушы эшчәнлеге белән танышачакбыз. Икенче көнне безнең 14 апрель көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында пленар утырыш була. Пленар утырыш безнең 2 сәгать ярым вакыт эчендә каралган һәм пленарка хәтле бик тә шулай ук быелгы форумның үзенчәлеге ул безнең фото күргәзмә һәм милли кул эшләре белән милли безнең кул эшләре күргәзмәсе, ул калфаклар һәм кул яулыклар, аның турында әле аерым Кадир Рәисовна әйтеп узыр. Бик тә үзенчәлекле күргәзмә булачак. Пленар утырыш. Пленар утырышта без шулай Татарстаннан да
регионнардан да, шит төбәкләрдән дә чыгыш ясаучыларны билгеләдек. Һәм инде бик матур бер традициягә әйләнеп бара. Казанның нәкъ менә уртасында, бик тә мәртәбәле бинада, Казан ратушасында безнең калфак туе, татар милли киемнәрен тәкъдим итүче дизайнерлар бәйгесе тематикасы астында узачак. Шулай ук бик тә менә бу чарадан соң узган елны да аның тематикасы башка иде, узган елны калфак туеннан соң гомумән игътибар иткәнсездер безнең хәзер менә без үзебез дә бит төбәкләрдә, чит илләрдә һәрвакыт эш сәфәрләрендә, менә монда журналистлар сез дә һәрвакыт йөреп торасыз инде. Безнең хатын-кызлар хәзер милли киемдә, киемнәре үзгәрде, бер дә оялмыйча калфагын, милли киемен киеп һәрбер чарада катнашалар. Без инде хәзер шул хатын-кызларны күргәннән соң мин туры атып әйтәм, сез димәк калфак хатын-кызлар оешмасын җитәкләп киләсездер. Һәм чынлыкта да дөреслеккә туры килә. Ул шулай шушы хәрәкәтнең бер активлашу турында сүз алып дигән дәлил булып тора. Һәм кичтән инде әлбәттә безнең мәдәни чарада бар. Ул Ефәк баулы булбул кош спектаклен карау Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма театрында. Һәм ул безнең драматург Аяз Гыйләҗевнең тууына 90 ел тулуга багышланган спектакль. Һәм инде 15 апрель көнне иртәнге аштан соң катнашучыларны без матур гына озатырга исәп, менә мин кыскача бу программасын турында һәм концепциясе турында сөйләмә хәзер инде сүзне шушы эшнең бөтен нечкәлеген белгән һәм бу хәрәкәтне бик актив алып барган Кәдерә Рәисовнага сүз сезгә тапшырасым килә. Рәхмәт. Менә бүгенге көндә безнең хатын-кызлар оешмалары бик күп дип әйтәсем килә. Аның ак калфак дип аталганы. Безнең инде менә шушы конгресс каршында эшләп килүче оешманың гына да 475 бүлеге бар бүген. Филиалы дип атыйбыз инде аны. Ул инде безнең төрле илләрдә, төрле регионнарда һәм чит илләрдә дә менә бик күп әле яңарак кына менә бер ай элек кенә Азербайҗанда оешып китте, тагы Казакъстанда инде безнең берничә өлкәдә бар, менә Астана өлешендә бер генә ай элек оешып китте. Алар инде бөтен эшләгән эшләре турында безгә хисап тотып баралар. Һәр оешма менә шушы ягы белән әйтәсем килә, хатын-кызлар оешмаларының менә алар монда без җыелабыз, кайтып китәләр. Ике аларны оныттырырга, ирек куярга ярамый дип әйтәм инде бер-беребезгә аралашып торуны. Ике атнадан соң шушында нәрсә өйрәтеп җыя берәбез, шуны алар үзләр җирләрендә эшли башлыйлар. Һәм аның турында язып, фотосурәтләрен җибәрәләр. Без инде шунда бөтен дөнья татар конгрессының сайтына без аларны элеп барабыз. Берсе ничек эшләгән, икенчесе күзәтеп бара. Аннан соң форум безнең җыен, хатын-кызлар җыены һәр елны була. Һәр елны һәм шул ук вакытта бер мәсәлән без менә 4нче җыенда резолюция кабул иттек. Анда без күбрәк басым ясадык бишек туйларына. Һәм менә шуның эшчәнлеген без ике җыен арасында 4-5 җиргә күчмә утырышлар куябыз. Менә шушы резолюциядә кабул ителгән, аның эштәлегенә туры килгән бөтен чараларны да менә шушы күчмә утырышларда без куябыз. Һәм аны күчмә утырышта күзәтәбез, карыйбыз, өйрәнәбез бергәләп. Һәм инде башка өлкәләргә, башка җирләргә нәкъ менә шушы чараларны үткәрергә, менә шушы нигезле итеп, менә шу вакытында шушыларны алырга икәнне кисәтеп әйтеп кайтарабыз инде. Һәм шулай итеп безнең эш дәвам итә. Узган елны 4нче форумда без бишек туйларына бик игътибар иттек, һәм бишек туйларын, бишек җырларны өйрәтү, һәм инде үзебезнең киемнәргә кайту, аларны аерып алу ничегрәк киенергә икәнне, чөнки әле күп кеше ничегрәк киенергә, безгә нәрсә киенерсең, татар милләтенең булса ничек була, шундый сораулар бик күп. Шуңа күрә менә без бу безнең калфак туенда безнең булачак берсе бишек туена йомбак ясау һәм үзебезнең хәзерге көндә үзебезнең милли дизайнерларыбыз безгә нәрсә тәкъдим итә. Ул инде безнең кичкенә бала туу белән менә безнең хастаханадан алып чыгабыз бит инде. Ничегрәк алып чыгарга, нәрсәләр киенергә алар тәкъдим итә. Һәм инде үсмер кызларыбыз өчен
12-14 яшьлек кызларыбыз өчен нәрсә тәкъдим итәләр, кичкенә балаларыбыз өчен нәрсә тәкъдим итәләр, һәм шул ук вакытта яшь кызларыбыз, өлкән генә хатын кызларыбыз өчен нәрсә тәкъдим итәләр. Бу алар безнең киләчәк Башкортстаннан да, Ырымбурдан да, Мәскәүдән дә, һәм билгеле инде үзебезнең Татарстаныбыздан. Менә күргәзмәләргә килгәндә без инде хәзер уйлыйбыз. Сүз сөйләп кенә хәзер мәгънә юк. Шуңа күрә инде менә күргәзмәләрне безнең оештырабыз быел 4 ел ярым 5 ел элек без инде калфаклар киябез кызлар дигәч, ак калфаклар җыелып без укулар үткәрәдек квартал сайын шушы үзебезнең конгресста. Шул вакытта калфаклар белән киләбез дигәч, алар каян алыйк соң без ул калфакларны? Ничек без аны эшлик? Менә шундый әйбер бар иде. Шуннан соң инде безнең конгрессның ярдәме белән беләсез инде калфак тегү өчен һәм инде шул ук вакытта изүләр эшләү, без аның инде өйрәтү дәресләре үткәрдек. Анда безнең 108 хатын-кызыбыз катнашты. Төрле илләрдән, регионнардан